Аллаһ кешеләрне күркәм фитра белән байлап яратты һәм аларның иң гүзәл һәм иң камил сурәттә булуларын тилады. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Биш нәрсә фитрадан: сүннәткә утырту, истихдад, тырнакларны кису, култы астын йылку, мыйыкларны кыскарту". Истихдад дигән сүз араб теленнән аурат урынын құруна аңлата. Кыру лезвиесе тимердән булу сәбәпле, аны шулай дип атаганнар. Һәм бүгенге көндә бу фитраны шәшләрне эрите торган мәддә белән дә булдырырга була. Сүннәткә утырту ирләргә генә хас булган фарз. Хәм аны сүннәт буенча туган баланың 7-нче көнендә үтәү хәерле тиз терелүгә болып булып тора һәм баланың тормыш башы күркәм сүрәттә башланып китә. Мыйыкларны кыскарту юлы ғәрәп телендә ихфа дип атала. Ул тирән кыскартуны аңлата. Күркәм сүрәт булдыра һәм мусульманнарны кафирлардан айыра торган билге булып тора. Тырнакларны кису алар астына җыелган пишрактан саклый. Шисталык, матурлык булдыра. Ултық астын ялку, Нашар исләрне бетерә, аны шиста тата. Йылқу белән бергә аны кыру, эрету, яки башка ысул белән бетеру рөхсәт ителә. Шушы биш фитраға сақал жибәру, сивәк, тішні шистарту, бұрын белән ауызны шайқау, хәм бармак буыннарының үскі яғын пішырақ жиылу сәбәплі юу, истинжал алу істелі. Айша Анабыз Радый Аллаху Анха Пиамбарбыз Саляллаху Алейхи Ун айбар фитрадан мыйықны кису, сақал кибару, тишны шистарту, бұрын белән ауызны шайқау, тырнақ кису, бармақ буыннарын ю, култық астын юлку, ғаурат урынын кыру хам истинжал алу.